Сен месіз эфирді Татарстанның күн екін шығыш қаберлері студияда Резиде Шамсулина. Бүгінгі программада. Куптен күтілген юллар, алар М4, Турсалы, Дасав, ДСРК, Дуслық микрорайондарында барлыққа келешек. Стресқа қоршы шешеклер, харби қызметкерінің әнесі, боқша өсімліклері үстіре, буаңа бұршылу хисін кеметірге ердем ете. Узаққа келді ме, республикада аномалисы хауа тұрышы хүкім сүре, табиплар, нинди кенешлер бере. Асфальтлы юллар М4, Турсалы, Дасав, ДСРК һәм Дуслық микрорайондарында барлыққа келешек. Бұл хақта район башлығы хәбәр итті, шәһәрдә 21 урам ремонтланашақ. Хәзер Зифа Балакинада эшләр бара, Ширатта Чернышевский урамы. Вопрос сдвинулся с мертвой точки. Келешекте де финансылауны жәлеп итеп булыр дип ышанам. Әлбәттә, хәзерге вакытта шәһәр ішіндәге һәм шәһәр яны юлларга вақтар җәйе өчен 1 миллиард сумга якын акча кирәк. Әлеге сумма кимрәк, әгәр дә без аларны ел саен җәлеп итсәк, мәсьәлә хәл ителәчәк. Шәхси секторда беренче чиратта төзелеш иң тыгыз булган урыннарда юлларны ремонтлаячаклар. Күн ортасыннан алып, кояш байыған шыға қадар диярлік, әлмәтте Россия күнін белгіләп үттілер. Шәһәр паркында Балқыш фестивалі лауреатларының концерты узды. Спорт мәктәпләрендә турнирлар ойыштырыла, әйәшләр үзәгендә 14 яшкә җиткән 66 әлмәтлегә тантаналы рәвештә паспортлар тапшырылды. Һәм аннан соң традицион велосипед йөрүше башланды. Бәйрәм белән район башлыгы да котлады. Наша страна, она уникальна. Очень многие. Безнең ил күп нәрсәләре белән уникаль, беренче чиратта күп санлы милләтләр, диннәр белән илебездә яшәүче бар халыкта дустату яши. Стресқа қоршы шешеклер, харби қызметкерінің әнесі боқша өсімліклері өстіру білен мауыға. Бұ аңа бұршылуын кеметірге ердем ете. Қазір қотын қызының кішкіне шешек бизнесі бар. Аның ұлы мақсус харби операцияда болғанда Иратның ұлы туа. В основном мы посадили... Біз көбісінші петунилар отырттық, бір еллық өсімліклер. Ойгыл Гарифулина сағатлер бұе шешеклер тұрында сөйлей ала. Әлігі шығылы боқшадағы бірнеше түтелден башланып, бизнесқа әуірлі. Хатын қыз ұнытылып, құрқыныш ойлардан шетлешір үшін шешек өстіре башлай. Аның ұлы Илдар харби харекетлер зонасында. Хатта білгішлер де бұршылуын жиңерге ердем итмегенлер. Ләкін яратқан іші барлыққа келгеш, Ойгыл ұлын күту жиңілірек дей. Женщины своим сыновьям, мужьям должны... Біз хатын-қызлар ирләребез һәм уларыбыз өчен нық көчле батыр булырға тиеш, башкаша мөмкин түгел. 10 ел элек Илдар армияда хезмәт иткән, аның кайтуына әнисе Дембель альбомын үзе ясаған. Еш солдатны Камила исемле кыз да көткән. Хәзер уланың тормыш иптәше Илдар харби бурычларын үтәгәндә өйдә аның улы туа. Бу гаиләдә икенче бала. Ират махсус харби операция зонасына киткәндә олысына ярты яшь тә тулмаган була. Гарифуллиннар ғойләсендә геройлар инде булған, Илдарның бабасы Бейік Ватан соғышында қотнашқан. Аның бүләкләрін ғойлә соқлы һәм буыннан буынға топшыра. Ғойлә советында орденларны һәм медальләрні махсус харби операция зонасынан қойтқаш Илдарға топшырырға қорар ителе. Әлмәт автоинспекторлары ел білмей, шираттағы тематик рейд башланғанши ел тәртибі соқшылары парковка ғағидаларын өтеуіне текшіре. Ел башыннан 802 шофер машиналарын тиешсіз урында қолдырған, ә 60-ы инвалидлар үшін парковка белгісі астында. Сұңғылары әлмәтте хүкук бұзылар есімлігінде топ унлыққа кірмей, әмі ең қиметлілер ретінде. Алар 1000 сум штраф түлей һәм махсус тукталыштан транспортны кайтару буенча мавыктыргыч квест үтә ала. Республикада аномалисы хауа тырышы хөкем сөрә. Табиплар ачык кояш астында ял итмәскә һәм күбрәк су ишәргә киңәш итәләр. Әлмәттә атна башыннан 30 градуслы аномаль эсселе хөкем сөрә. Кайбер кешеләр мондый көннәрне авыр кишерә. Куркыныч зонасына өлкәннәр, хроник авырулары һәм артык авырлыгы булган кешеләр, шулай ук балалар керә. Это нужно ограничить пребывание на свежем воздухе, особенно в жаркие часы. Ошы хавада йөрүнешчеләргә кирәк, бигрәк тә эссе сәгатьләрдә, бу иртәнге 11-дән кичке 5-кә кадәр. Әгәр дә сез урамга чыгарга мәҗбүр булсагыз, мөмкин кадәр күбрәк тән өслеген ябарга кирәк. Табигый материаллардан җиңел, ошык төсле кием киегез. Бу әлбәттә күп күләмдә сыеклык куллану, чәй, чиста су, минераль су, морслар. Табиблар сүзләренчә, газлы эчемлекләр, энергетиклар һәм спиртлы эчемлекләрне шикләргә кирәк.
Их случаях, если вы видите, допустим, что человек резко побледнел. Әгер дә сез кешенең кисәк огарганын яки кызарганын күрсәгез, ул хәтта аңын югалтырга да мөмкин, яки аның пульсында тойпылышлар бар икән, ягъни ул үзен начар хис итә, аны күләгәгә илтергә кирәк. Тыгыз киемнәрен ышкындырыгыз, тузлы су бирегез, мәсәлән, кулларын салкын суда суытырга була. Кояш суы очрагында симптомнар охшош, ашыгыш ярдәм чакырырга һәм беренче ярдәм күрсәтергә кирәк. Экспертлар сүзләренчә, эссе һава торышы урта Идел буенда урнашкан антициклон билгели. Ул безгә Скандинавия ягыннан килгән. Якшәмбегә көннәр бераз суыначак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.